Шәһәребезнең иске һәм яңа өлешләрен тоташтыручы маршрут юлына яңа автобус чыгачак. Зәй шәһәре башкарма комитеты вәкиле автобус ачкычын пассажирлар ташу транспорт компаниясе җитәкчесенә тапшырды. Случилось долгожданное событие для нашего города. Яңа автобус сатып алу узган ел ук планлаштырылган иде, әмма бәяләр арту сәбәпле әлеге планнар тормышка ашырылмый калды. Күпсанлы тырышлыклардан соң әлеге максатка ирештек ди икътисади үсеш буенча башкарма комитет җитәкчесе урынбасары Розалия Архипова. Заманча автобуста 20дән артык утыру урыннары каралган. Моннан тыш ул халыкның аз хәрәкәтле төркемен йөртү өчен җиһазландырылган. Бүгенге көндә шәһәребезнең 4нче маршруты буенча 2 автобус йөри. Тиздән яңа транспорт чарасы да халыкка хезмәт күрсәтү өчен рейска чыгачак. Эльмира Шабрина, Александр Тимофеев, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.